Хочу всех вас поприветствовать в нашей республике. Күн қадағындағы тема глобаль тытрықлы үсіш шартларында яғулық энергетика комплекслары. Ұшырашуда қора алтын бизнесі үшін нинди мүмкінліклер һәм үсіш үшін төп қаршылықлар нинди шул хакта сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов әйткәнчә, бары тик яңа технологиялар хисабына нефть чыгаруны арттырып була. Аны эшкәртүгә дә зуррак игътибар бирергә мөмкин диде ул. Мы имеем потенциал. У нас есть сценарий 40 и 45 миллионов добычи. Но самое главное, структурно мы из сырьевого превращаемся в обрабатывающий. У нас в республике была одна установка, вот она, Таифская, 7-8 миллионов тонн перерабатывает. Сегодня эта установка, она работает, но кроме этого уже у компании Татнефть на 15-16 миллионов тонн современнейший нефтеперерабатывающий комплекс. То есть мы уже практически в ближайшем будущем у нас, может быть, и вообще для продажи нефти не будет, мы ее полностью будем перерабатывать. Нефть тармагы эш урыннары булдыру һәм республика бюджетын туплауда зур роль уйный. Һәр кеше нефть компаниясе кайбер зур заводларга караганда да күбрәк табыш китерә дип ассызыклады Рөстәм Миңнеханов. Бүгенге көндә Татарстанда нефть чыгаручы 3 дистәгә якын компания бар. Алар узган ел казнага 70 миллиардтан артык акча керткән. Татарстан җирләренең иң зур байлыгы ул нефть. Бүген республика мәйданнарының 25%-ында кара алтын бар. 200-дән артык чыганак билгеле. Әлеге урыннарда 1 миллиард тоннага якын нефть исәпләнә. Былтыр республикада 33 миллион тоннага якын нефть чыгарылган. Бу 2019 ел белән чагыштырганда 10%-ка азрак. Кара алтын күләменең кимүе ОПЕК+ карары белән бәйле диләр. Нефтьне читкә сатучы илләр күләмне арттыру турында үзара килешә алмаган. Мондый шартларда ничек эшләргә кирәк? Бу саммитта күтәрелгән тагын бер төп мәсьәлә иде. Мы в своей компании сосредоточились на энергоэффективности. Без энергияны сакчыл куллануга төп игътибарны бирдек. Пыяла пластик трубалардан, насослардан файдаланабыз. Бу энергия куллануны киметергә ярдәм итә. Углерод калдыкларын 6 тапкырга азайта алдык. Утырышта дөнья алдында торган тагын бер бурыч парник газларын бүлеп чыгаруны киметү мәсьәләсе күтәрелде. Россия инде үз стратегиясын булдырган. Нефть һәм газ компанияләреннән зыянлы парларны киметү таләп ителә. Кайбер илләрдә углерод салымы да кертелгән, ягъни алар атмосферага парник газлары бүлеп чыгарган өчен взнос түли. Россиядә әлегә мондый салым планлаштырылмый диелде. Будем думать, как модифицировать налоговую систему. Без салым системасын яңарту турында уйлыйбыз. Хәзер аны дөнья стандартларына яраклаштырырга тырышабыз. Сегодня мы все видим рост возобновляемой энергетики. Бүген без табигый энергияны куллану артуын күрәбез. Водород энергетикасы циклы башлану алдында торабыз. Безнең компанияларда бу шартларга яраклашып, әлеге технологияларны куллана башларга тиеш. Саммит барышында әлбәттә Hackathon Oil Tech Challenge дип аталган халыкара нефть-газ яшьләр форумында ачтылар. 2-1. Россиянең 22 төбәгеннән җыелган яшь нефтьчеләр очрашуда үз фикерләре белән уртаклаша. Кирәк күбрәк технологиягә акча кертергә, развитиегә. Без күбрәк акча технология кертсәк, нефтьне күбрәк ала алабыз җирдән. Надо передвигаться с новыми технологиями. Яңа технологиялар, роботлар кулланырга кирәк. Геотермальная энергия предложить скважиналар, которые уже отработали, өзінің работу все закончили, законсервированы, ликвидированы, шел скважиналар белән добывать тепло, горячее тепло из глубин недр. Можно преобразовывать икенче төрле энергияларга, механические, электрические и так далее. Җитәкчеләргә сораулар да бирделәр. Как мотивировать эффективную команду? Сначала ругать, а потом похвалить. Мы всегда опираемся на тех людей, которые есть у нас. Каждый год у нас тоже есть кадровый резерв. Яшь нефтьчеләр форумы бер атна дәвам итәчәк. Иң яхшы эшләрнең авторларына илнең зур ягулык компанияләрендә стажировка үтү мөмкинлеге бирелә. Әлмәттән Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.